1959 елның 15 мартында Иске Кулатка районы Урта Терешка авылында Мөнир һәм Акилә Иксановлар гаиләсендә 3нче балалары булып, якты дөньяга сөекле тормыш иптәшем, газиз әтием, яраткан бабакаебыз, хөрмәтле энебез, яраткан абыем Иксанов Шәфик Мөнирович аваз салган. Бүген 65 яшьлек олы юбилее белән аны чын күңелдән котлап, тормыш иптәшем Фирүзә Файзрахмановна, әниең Акилә Идрисовна, кызың Галия тормыш иптәше Илдар, оныгың Айдар, абыең Рөстәм тормыш иптәше Света, Рәис тормыш иптәше Әлфия, сеңелең Рәисә балагыныклары белән һәм кода-кодагылары котлап, җылы теләкләребезне җиткерәбез. Газиз балам, яраткан тормыш иптәшем, бик сабыр, акыллы, тынчан авыл малае булып үсеп, мәктәпне уңышлы килеш тәмамлап, Барыш районында шоферлык таныклыгы ала. Иребез алдында булган хәрби бурычын намуслы килеш үтәп, 1 елдан соң без әтияни тарафына улыбызның булдыклы, тәвәккәл, тырыш, батыр булуы турында командиры исеменнән рәхмәт хаты алдык. Шул безнең олы горурлыгыбыз да киләчәккә якты өметебез булып таянды. Кайтуынча, туган авылнан китмәскә дигән карар кабул итеп, Рассвет колхозына шофер буларак эшкә урнашты. Анда да минем улым сынатмады. Алдынгы шофер буларак тырышлыгы аркасында күп тапкыр почет грамоталары, рәхмәт хатлары, намуслы хезмәте өчен медаль, хәтта Болгариягә бару путевкасы белән дә бүләкләнде. Колхозлар таркалу белән авыл җиренең янгын сөндерү бүлегендә 2008 елдан алып шофер буларак эшли башлый. Һәм бүгенгесе көнгә кадәр 101 янгын сөндерү бүлегенең атаклы, булдыклы эшчесе буларак саналып эшләп килә. 2018 елда тырыш хезмәте өчен медаль белән бүләкләнә. Инде шәхсән тормышыбызга кайтып, тормыш иптәшем турында тагын алга таба сөйләп китим әле. Безнең кавышу көнебез 1986 елның 1 февралена барып тоташа. 38 ел бергә гомер кичереп, без бер-беребез өчен олы терәк һәм таяныч буларак та яшәргә өйрәндек. Татулыкта һәм олы мәхәббәттә кызыбыз Галияне тәрбияләп үстереп, аны олы хәрефтән кеше иттек. Бүгенге көндә ул халык арасында абруен казанган һәм хөрмәт ителгән югары дәрәҗәле табиб буларак эшләп килә. Шәфигым кебек алтын куллы кеше дә юк дияргә кирәк. Безнең йортны узып киткәндә дә аның тырыш куллары белән ясалган матурлыкны күрәсең. Ул бер генә дә тик тормый. Рәхәтләнеп җәй көннәрен урманга йөрибез. Аның кулы белән ясалган кайын себеркеләре дә авыл күләмендә генә түгел, ә чит төбәкләрдә дә яратылып кулланыла. Үзе үләннәр җыештырып шәйләр дә булдыра ул. Бер сүз белән әйткәндә, минем уң кулымда, йөрәгемне урлаган җан ярымда ул. Кадерле кешем минем. Матур юбилеең белән кайнар котлыйбыз. Теләгем бер, биргән гомеребез парлы килеш, саулыкка төренеп, бала оныгыбыз бәхетенә күмелеп үтсен иде. Кадерле әтием, яраткан бабакаем, без дә әнинең сүзләрен дәвам итеп, сиңа бары рәхмәт укыйбыз. Мине үстереп, укытып, олы тормыш юлына бастырганчы күп көчегез куелды. Тырышлыгың бушка узмады, әткәй. Рөхсәт ит ихластан сине олы тантанаң белән котлап китергә. Теләкләр алар күп төрле булса да, барыбер иң мөһименә һәммәсе дә туктала. Ул да булса көрөш сәламәтлек, иманлы картлык, гыйбадәтләр кылырлык озын гомерләр насыйп итсен Хак Тәгалә. Теләгебез тигез килеш, сезне исән килеш, озак кына үз аякларыгыз белән йөреп яшәгәнегезне күрергә. 65 яшькә карап сокланалар. Олы диләр шушы саннарны. Акыл туплап, күркәм көнгә җиткән диеп атылар шушы җаннарны. Син дә әткәй килдең бу бәйрәмгә, шәчләрдә бәз күптән кыйылган. Бүген синең бары хөрмәтеңә түрләрдә ул табын корылган. 65 еллык матур гомер уздың. Бар яктан да булдың тик үрнәк. Белеп яшә, безнең кадерлебез. Син бит безгә һәр вакыт кирәк. Тыныч кына типсен йөрәккәең, әрнү сагыш күңелең сизмәсен. Я бер Аллам, кайгы хәсрәтләрне сезнең башка әткәй бирмәсен. Юбилеең ул мөбарәк булсын. Без ихластан сине котлыйбыз. Бәйрәмеңә күркәм бүләк булып, шушы җырны әткәй юллыйбыз. Хөрмәтле Шәфик Мөнирович, олы гомер бәйрәмегез мөбарәк булсын. Бәхетле булып, алда да гомер кичерегез. Гомерегез булсын, гомерегез булсын, гомерегез булсын. Бәхетле, бәхетегез булсын, бәхетегез булсын, бәхетегез булсын, гомерле.
бәхетегез булсын, бәхетегез булсын. Гомерегез булсын, гомерегез булсын, гомерегез булсын. Бәхетле, бәхетегез булсын, бәхетегез булсын, бәхетегез булсын. Dostlarınız, yakınlarınız sizni her şak hürmet etsinler. Duvar kanlarınız ötkenden bәхетлерәк булып килсеннәр. Гомерегез булсын, гомерегез булсын, гомерегез булсын. Бәхетле, бәхетегез булсын, бәхетегез булсын, бәхетегез булсын. Bağışlana bugün tик sizge İhlas sözler, matur бүләкләр. Киләчәктә тормыш юлында көчләр килсен шушы теләкләр. Гомерегез булсын, гомерегез булсын, гомерегез булсын. Бәхетле, бәхетегез булсын, бәхетегез булсын, бәхетегез булсын. Гомерле, гомерегез булсын, гомерегез булсын, гомерегез булсын. Бәхетле, бәхетегез